Сөйләшәбез, дуслар, аралашабыз. Һәм кызыклы фикерләр дә килә сезнең тарафлардан. Безнең радио тыңлаучыларыбыз яза. Менә теге шундый галимнәр фикер белдергәннәр, избатлаганнар, йорт хайваннары үзләренең хуҗаларына охшаган икән диләр икән. Һәм радио тыңлаучыларыбыз да яза. Менә минем мәче дә миңа охшаган. Мин өйдә булмаганда тормыш иптәшемне бәйләнә дигән. Тырный дигән, мин кайткач тынычлана. Әллә көнли аңлап булмый дигән. Минем кебек шулай ук диванда ятырга ярата дигән. Кемгә ничектер инде ул? Әлбәттә, хайван хуҗасына охшый дигән әйбер бар инде ул. Тик менә кайвакыт бит әле ул менә шундый үзләренең тәрбиягә алган дүрт аяклы дусларын дип әйтергә кирәк, әйме? Шыгарып ташлаучылар да бар. Инде хуҗага охшаса да, охшамаса да, алардан туеп, менә безнең авыл тирәсендә дә бик күп тапкыр ул мәче дисеңме, ул эт дисеңме калдырып китү очраклары да булды. Кемнәрдер бит шуларны киридән алып үзләрендә тәрбиялиләр, үстерәләр. Менә ул вакытта ничегрәк икән? Яңа хуҗасына охшый башлый икән, ул юкмы икән инде? Акыллы балалар һәрхәлдә мин берсендә күзәткән булды бер этне. Аны шулай ничектер хуҗалары чыгарып ташлаганнар. Ул эт машинасына эләккән булган. Моны хәзер яңа кешеләр, яңа хуҗалары табып алганнар бит инде. Юлда унып ята бит инде. Әле ул теге токымлы эт дисәң ди, теге ишек алды эте түгел. Алып барып моны ветераннарга, моның аягын рәтләп, бу эт рәхәтләнеп йөгереп йөри булар янында, урамда шундый акыллы иде ул, теге искиткеч. Дуслар, сез дә үзегезнең фикерләрегезне язып йоллый аласыз безнең WhatsApp номерына 8917 85 55 91 5.